Selam dostlar. Менә инде хәзер язның иң матур вакыты. Бакчаларыбызда, тирә-юнебездә төрле үләннәр, файдалы тәмләткечләр чыктылар. Без аларны үзебезнең ризыкларыбызда азык буларак бик теләп файдаланабыз, бик яратып кулланабыз. Бүген менә без минем кулымда бик үзенчәлекле файдалы бер үсемлек. Бу моны безнең борынгы бабаларыбыз электән кулланганнар. Бу инде Сибир якларында кыргый рәвештә урманнарда үсә. Без инде аны хәзерге вакытта бакчабызда да утыртып үстерә алабыз. Бу чиремшә. Ягъни кыр сарымсагы. Безнең инде телебезгә ул хәзер чиремшә буларак кирип калган. Без бүген менә шушы чиремшәдән бик тәмле сумса ясаячакбыз. Әлбәттә, безнең чиремшәбез бик әз генә инде. Без аңа кушабыз менә суган, укропларыбызны кушабыз. Шулай бакчадан инде яшел тәмләткечләр бар, барысын да кушып пешерәчәкбез. Моның өчен инде әлбәттә менә бу үләннәребез була инде. Аңа кушып җибәрәбез без пешкән йомырка, тәминчә туз була инде һәм атланмай. Һәм өстибез моңар инде йомырка, пешкән йомырка. Атланмай салабыз. Һәм тәминчә туз. Болгатабыз. Камырыбыз инде безнең шөпрәле камыр була. Ишлекне салып, сумсаларыбызны менә шушылай хәзер бетереп ясап чыгабыз. Сумсаларыбызны ясап бетердек менә шушылай. Без аларны хәзер табага тезеп, мичкә озатабыз. 180 градуста каядыр бер 35 минут пешереп алабыз. Безнең кыр сарымсагыннан пешергән сумсаларыбыз менә шушылай бик матур булып пештеләр. Хәзер инде алар әле бик кайнар. Менә алар шундый тәмле булып, матур булып пештеләр.